Cancel berenang bila tadi. Bila internet temperament asal zaman dulu terpenuh, internet terpenuh internet temperament itu biasa kena janda. Kampanye luar kau pertama bising mana diri yang ini. Pakai ikan semartaba all gas tahu tahu ni. Gas hijau banget. Нам да бишме. Бишме молодцы. Поразрин неде, но там бажорона чашкани. Тона полада вот полада паспорт било. Мен кучиндер бар. Нормально. Çörek burnum da. Burnum. Burasında. Hazır koyacağız kampanyada. Sen karar bizniki. Sen kampanyada koygan içinde kampanyada çör. Burasında. Göreme? Rahmat молодцы. Kaya kampanyada. Kampanyada kirek dermin ha. Kampanyada. Parkı kadar bilemem. Çık. Ay çık kampanyada. Hazır birzeyim. Ugor sayıdat para молодцы. Ну, пальцы надо, ты по-моему, Sana da verelim. İyi. Şampan bir kere çabar. Ni. Orpaga kırık. Kapıda kırık. Ne? Etkenlik kırık. Matavinin etrine gidelim. Bak burada var kandağına. Matavini bırakın. Bir baksak. Bir bırakın var. Biz Apaz rayonu Medeniyet Yurti hizmetkarları yazın, kuzun, mana shulay şeşu vaqtında da, Urak vaqtında da o'zimizning Medeniyet Yurtida uyushgan zamandosh agit brigadasi bilan birlikda qir batırlarının ko'ngillarini ko'rib yuribmiz. O'zimizning azirlangan konsert programmamizni ularga taqdim etamiz. Jir biyularimiz bilan ularning keyiflerini ko'taramiz deb aytasim kela. İllerimiz, günlerimiz tanış bulsun, köklerimiz oyaz bulsun. Xudayimiz tarafından o'stirilgan şu altın birtiklerimizni tükmey, şeşmey, jiyip alırga nasip bulsun idi degan tilakda qolam. Agit brigada zamandosh bilan biz kun sayın chiqamiz, kun sayın rayonimizning turli qirlarında bulamiz.
Күн сайын менә шулай агитбригада замандаш белән без аларга ашарга әзерләгән арада чыгабыз, җыр көйләребезне тәкъдим итәбез, бүләк итәбез. Безнең инде Апас районы буенча шушы 2017 елда 32 мең гектарда шушы урып җыю эшләре башкарасы бар. Аның инде 11 мең гектары безнең көзге культуралар. Бүгенге көндә безнең менә шушы кырда без көзге будай суктырабыз. Шушы кырның уңышы хәзерге вакытка 62 центнер безнең. Biz инде жылдагыча шушы урып җыю эшләрен 2 сменада алып барабыз. Быелгы елда да безнең инде шушы район буенча 60 комбайн шушы урып җыю эшләрендә катнаша. Без инде нәрсә белән әйтә алабыз? Безнең һәрбер комбайн 2 комбайнер белән комплектовать ителгән. Бүгенге көнгә biz инде 18% ул безнең 5000 гектарда шушы урып җыю эшләрен башкардык. Безнең шушы 2 сменада эшләү, biz инде әйткәнемчә шушы 2 комбайнер булган аркасында biz инде урып җыю эшләрен төнне дә алып барабыз. Biz инде көндез менә прямойга эшлибез. Аннары инде төнне балыкларга чыкканны подборка белән подбирать итеп алабыз. Уңыш бүгенге көнгә безнең инде 36 центнер гектардан. Biz инде моны әле соңгы цифры дип әйтмибез. Әйткәнемчә менә бу кыр хәзерге вакытта 62 центнер уңыш бирә. Шушы механизаторларыбызга килгәндә, әйткәнемчә ул безнең төп байлыгыбыз, һәм без инде алар өчен турында туры кайгыртабыз. Менә әле генә безнең район җитәкчесе 1000 суктырган Шәрипов Ленарга үзенең бүләген тапшырды. Ул инде безнең 5000 сум акчалата премия, һәм инде менә шу кепка, ана шушы күчмә кызыл байрак. Без инде көнгә 4 мәртәбә шушы комбайнерлар безнең ашатыла. Бу иртән, обед, кич һәм төнге сменада сәгать 10да ашатабыз. И шушы хезмәт безнең инде әйткән шушы хезмәтнең аның уңышы да зур дип әйтәсе килә. Комбайнерларны инде без әйткәнемчә шушы обед вакытында шу агит бригадалары иша агит бригадасы безнең ул ел сайын була торган мероприятие. Без инде шушы обед арасында шушы механизаторларга 10-15 минутлык концерт куябыз. Агит бригадасы безнең Дом культурадан килә. Анда кызлар, җегетләр инде алар безнең тоже үз эшләгән профессионаллары, и аларның без инде механизаторларның күңел күтәрә шушы концертлар. Комбайн белән кызыксынуым әти белән бергә утырып җырып җырудан киттем. Шуннан әти белән бергә эшли башладык. Помощник булып чыктым әтигә, думнар белән эшләгәндә. Хәзерге елны менә хәзерге вакытта класс лекциясында әти белән 5нче сезон эшлибез. Беребез төнлә, беребез көндез. Ялгап матур эшләп барабыз инде. Бүген алдынгы комбайнерлар өтенә чыгып, байрак бирделәр, премиялар тапшырдылар. Хәтта матур гына ватылмыш эшләргә инде. Ашатуга килгәндә инде. Иртә обед, кич, подужын ашаталарсы. Тәмдән, молодцы, рәхмәт ансы өчен. Аннан менә кырга килеп концертлар да куеп китәләр. Безгә мотор иттереп, жал иттереп, бер ярса 20 минут. Безнең концертларны карап, күтәренке күңел белән шулай эшкә чыгып китәбез. Рәхмәт аларга да бик зур. Яңгырлар яу сәбәпле инде менә быелгы елны икмәкләр мул булды. Әйбәт, менә хәзерге кырда 62 центнер икмәк чыга. Әйбәт, әйбәт. Игеннәр әйбәт, яңгыр булса. Яңгырлар яуганда инде туктап торабыз. Җилләгә шикерәбез аннары. Кич, көндез да, көндез. Современный комбайннар, кондиционерлар бар. Әйбәт. Козу түгел. Тугым ягыннан, ягыннан да. Монда Апаста Дәүләкидә менә шу Дәүләки авылында тора.